Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Қолабызда Соқшыл Әлмәт экофестивалі үтті. Тотар дәүләт драма театрында ижади лабораторияга тамашачылар нокта куйды. Бөгелмәдә милли моңнар яңгырый. Қолабызда Соқшыл Әлмәт экофестивалі узды. Бу шара Қолабызда беренче тапкыр гына узмый инде. Аның максаты үсеп килүче буынны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү. 3, 2, 1, старт! 10 сентябрь Ленин урамыннан башланган стартта бер төркем мәктәп укучылары старт алды. Татнефть Әлмәт ярым марафоны кысаларында йөгерү дистанциясенә чыккан укучылар бәхет артыннан йөгерә. Дистанцияны узучыларга беләзек тапшыралар. Тик бу әле экофестивальнең беренче өлеше генә. Икенчесен узу өчен кулланышта булган батарея, аккумулятор, вак-төяк техника, макулатура тапшырырга кирәк. Бу максат өчен яшьләр үзәге каршындагы мәйдан билгеләнде. Биредә экофестивальдә катнашучылар икенчел чимал тапшырып, тагын бер беләзек алды. Икесен бергә исә истәлекле бүләккә алыштырды. За макулатуру я туда положила тетрадки школьные и книжки. Я каждый год вот со школы, с 1 класса, и сейчас я перешла в 6, я все время хожу. Макулатура тапшырырга килүчеләрнең шималы шул кадәр күп, аларны шундук зур йөк машинасына тиеп торалар. Бу эштә волонтерлар аеруча ярдәм итә. Башка төр икенчел шималны әле аерым җыярга ияләнеп кенә киләләр. Шуңадырмы аларны тапшыручылар күпкә әзрәк. Сүз уңаеннан марафонда катнашу өчен 5000 мәктәп укучысы теркәлгән булса да, чынлыкта чарада катнашучыларның саны бу кадәргә җитмәде. Шулай да оештыручылар кәефләрен төшерми, яхшы гадәтне тәрбияләү өчен үҗәтлек һәм сабырлык кирәк диялар. Әлмәт театрында ижади лабораториягә йомгак ясалды. 12 сентябрьдән башлап 3 көн дәвамында 3 режиссер Дима Огородников, Анна Потапова, Ойдар Зарипов труппа белән комедия эскизын әзерләп, тамашачыларга тәкъдим итте. Мы с вами простые люди и говорим по-простому, и здесь оценок никто никому не ставит. Әлмәттә яшәүче Мамадыш егете Артур Ибрахимовның бабайның бабасы, Мансур Гыйләҗевнең Мисс Гүзәллек, шуңа өстәп Евгений Гришковецның пьесасы, әлеге 3 пьесадан комедия эскизларын махсус чакырылган режиссерлар әзерләде. Булардан башка лабораториядә бәйгедән тыш тагын бер эскиз дә булдырылды әле. Анысы Фәрхат Мөхәммәтҗанов һәм Энҗи Сайфетдиновадан Галият Сенация. Сезнең кызыгыз минем хатыным. Бүген безнең тормышыбызда иң әһәмиятле көн булырга тора. Аңлыйсызмы? Безнең тормышта һәм без бергә булырга вәгъдә кылдык. Көтмәгәндә сез килеп кысыласыз. Ярый белән сезне күреп тоткарлар калдылар. Әйе, кызыгыз сезнең монда икәнегезне белми. Җитмәсә начар хәбәр алып килгәнсез идегез. Һәм мин үзебезнең артистларыбыз өчен бик сөендем. 4 көн ярым эчендә белмәгән материалны алып, шул хәлгә җиткереп, менә бүген тотта уйна, менә мин бигрәк тә шулай дип уйлап, шаккатып, тагын бер кат шаккатып торам. Хәзер менә хәл итәбез инде. Тавышлар кем файдасына булыр? Ничек инде? Тоткарлап калдылар. Нинди начар хәбәр? Син мине кем дип белдең? Гөлгүнә Салихова театрда эшләп кенә калмый. Ул беренче чиратта үз хезмәттәшләренең тугры тамашачысы. Шуңа күрә эскизларның барысын да карап, үз фикерләре белән уртаклаша. Сайда баларга деген анда конкретно берсеңне сайда баларлык түгел. Менә бабайның бабасы ул милли җанлылыкны чагылдыра. Миллилектән һәм киләчәк тормыш белән ничек бәйләнешне күрсәтә. Менә өченчесендә ныклап карасак, менә шул яшьләрнең тагын шул буыннар бәйләнешен күрсәтә. Димәк, мине анда кертмәячәксез. Значит, меня туда не пустят. Кертмиләр. Ә сине? От тебя. Мине кертәләр. А меня нет. Почему это? Без шулай килеште. Мы так договорились. Мондый лабораторияләр милли драматургия кытлык кичергән заманда аеруча кирәк дип саный белгечләр. Иң мөһиме, аларны спектакль сөюче тамашачы үзе сайлап алачак. Шулай итеп, театр репертуарында тагын бер, бәлки берничә комедия артачак. Яңа иҗат сезоны башланырга да күп калмады. Мен хәзер сезгә тыныч кына бик әһәмиятле сүзләр әйтәм. Сез мине
Ишетерсез минутларым. Ишетерсез һәм аңларсыз. 5 октябрьдә 79 сезонның ачылу тантанасы булачак. 5 һәм 6 октябрьдә Әлмәтлеләр Ат карагы дигән спектакльнең премьерасын күрә алачак. Бөгелмәдә Милли моң Россия күләм мөнәҗәтләр фестивале булып узды. Быелгы фестиваль Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланды. Бәйгене оештыручылар булып Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте, Бөгелмә мөхтәсибәте һәм Бөгелмә шәһәренең Татарстан мәдәнияте үзәге тора. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Ульяновск, Оренбург өлкәләре, Сахалин шәһәре, Башкортстан Республикасы. Милли моң Россия күләм мөнәҗәтләр фестивалендә катнашучыларның географиясе киң. Анда катнашу теләген белдереп 250-дән артык башкаручы гариза биргән. Быелгы Россия күләм фестиваль Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланып, Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында уза. Инде максатларыбыз шул, беренчедән үзебезнең милләтебез өчен, үзебезнең телебез өчен, үзебезнең яшьләребез өчен төрле яшьтә үзебезнең кешеләребез катнаша, шуңа күрә көтәбез хәерле нәтиҗәләрне. 250 кешегә кадәр катнаша халкыбыз, әлхәмдүлилләh. Мөнәҗәт әйтүчеләрнең иҗади чыгышларын мәртәбәле жюри бәяли. Ярыш гадәттәгечә соло һәм ансамбльләр номинацияләрендә үзә. Бәйгедә катнашу өчен 7 яшьтән һәм оннан өлкәнрәк башкаручылар чакыру алган. Хөкемдарлар катнашучыларның башкару осталыгына, образлы эчтәлекне эмоциональ яктан бирә белүгә, ачык дикцияга һәм ахаңлы яңгырашка, интонацияга, репертуарга, сәхнә костюмының ислам кануннарына туры килүенә игътибар итә. Бүген шушы фестивальдә күргәнебезчә, төрле чордагы, төрле яшьтәге безнең дин кардәшләребез җыелышкан, анда безнең 70-кә, 80-гә җиткән өлкән яшьтәге әби-бабаларыбыз да бар. Шулай араларында нарасыйларыбыз да бар, әлхәмдүлилләh. Менә бу төрле чордагыларны берләштерүче бер фестиваль инде бу. Һәм монда бит безнең халкыбызга хас булган мөнәҗәтләр, иман, дин, әдәп, тәрбия мәсьәләсенә кагылышлы булган мөнәҗәтләр башкарыла. Һәм бу хәзерге вакытта безгә бик кирәкле күренеш, бик кирәкле, гыйбрәтле чара, шуңа күрә иншалла өметләнәбез, киләчәктә дә аның дәрәҗәсе артагына барыр дип. Мөнәҗәтләр башкару фестивале халык арасында татар мөселман традицияләрен популярлаштыру, татар телен һәм милли мәдәни мирасны барлау, саклау, үстерү, Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр арасында дуслык җепләрен ныгыту максатыннан оештырыла. Миләүшә Шәрипова Зәй районының Югары Пенәче авылыннан килгән. Мөнәҗәтләр укуга күптән түгел генә кирип киткән. Бу юнәлеш бик үзенчәлекле ди ул. Без быел яз көне беренче тапкыр Орчага барып катнашкан идек, шулай ук мөнәҗәтләр кичәсендә. Һәм менә интернет киңлекләрендә белдерү табып, Бөгелмәдә дә шундый чара узганын без заявка җибәрдек һәм бик теләп катнашабыз. Булай безнең авылда, мәчеттә апаларыбыз бар, безне гарәп теленә өйрәтәләр, мөнәҗәтләр өйрәтәләр. Шуңа күрә без һәрдаим үзебезнең белемебезне арттырып торабыз бу өлкәдә. Фестивальдә җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләргә һәм конкурста катнашу хакында сертификатларга лаек булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә безнең ишек алды игелекле күршеләр бәйрәм чаралары дәвам итә. Бу юлы Риза Фәхретдин урамындагы 59, 59А һәм 63-нче йортларда яшәүчеләргә дә бәйрәм оештырдылар. Сукырлар йорты янындагы эш фронты халык ихтыяҗлары өчен бераз үзгәртелеп эшләнгән. Аларга беренче чиратта тоткычлар, уңайлы автомобиль кую урыннары һәм ишек алдына уңайлы керү мөһим. Искәртеп үтәбез, безнең ишек алды программасы буенча Әлмәт районында 2023 елда 41 ишек алды төзекләндерелде. Республика рәисе программасын тормышка ашыру кысаларында юллар, тротуарлар, балалар мәйданчыклары, спорт зоналары, каты көнкүреш калдыкларын җыю өчен зоналар ремонтланды, яңа эскәмияләр, урналар һәм кер киптергечләр урнаштырылды. Ознакайның төрле урамнарында ишек алды һәм урам бәйрәмнәре уза. Бу күрше тирәләр өчен вакытны тату һәм күңелле үткәрү, шулай ук көн кадагындагы мәсьәләләрне бергәләп хәл итү өчен менә дигән мөмкинлек. Гагарин урамында узган очрашу барлык буын кешеләре өчен дә күңелле бәйрәм булды. Мне нравится этот двор, потому что здесь очень хорошо и можно везде бегать. Мне нравится тут дети и много играть.
Бала чага һәм өлкәннәрнең бу бәйрәмгә күпләп җыйналуы Гагарин урамында яшәүчеләрнең бердәм һәм тату икәнлеген күрсәтеп тора. Иркен ишек алдында балаларга уйнар өчен бар уңайлыклары булган заманча мәйданчык, өлкәннәр өчен ял итү зоналары, яңартылып төшәлгән юллар, булар барысы да монда яшәүчеләр өчен. Аслакайда атна сайын урам бәйрәмнәре дәвам итә. Менә бүген бу бәйрәм Гагарин урамында яшәүчеләр өчен оештырылган. Әлеге ишек алды төзекләндерүгә 30 миллионнан артык акча сарыф ителгән. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән котлап, районда барган социаль үсеш турында сөйләп узды. Хәл итәсе мәсьәләләргә тукталды. Азнакайыбыз чәчәк атсын, азнакайыбыз һәр вакыт алдынгы булсын. Аның өчен тырышып, бергә эшләргә кирәк. С праздником, бәйрәм белән. Алга таба шушы урамда яшәүче юбилярлар, ишек алдын төзекләндерүдә үзләреннән зур өлеш кертүчеләр район башлыгы кулыннан диплом һәм бүләкләр алды. Назира Сахапова әлеге ишек алдында 27 ел гомер кичерә, 40 ел хезмәт стажы бар аның. Азнакайны без беләбез 54нче елдан бирле, туган елдан бирле. Азнакай матурлана, бер сүзсез. Бүтән җирдә хәзер порядок. 2023 елда республика программасы нигезендә районда барлыгы 34 ишек алды төзекләндерелгән. Бик күп эшләр сәнле ишек алларында монда инде яңа тротуарлар, яңа юллар, освещение, яңа балалар мәйданчыклары куела. Эльвир Габдрахманов әйтүенчә, киләсе ел программасы буенча эшләр тулы көченә бара. Киләсе елга инде безнең ишек алды программасы буенча шулай эшләр алып барыла. Бүгенге көндә инде әзерлек эшләре бара. Монда инде топосъемкалар, схемалар ясаулар, проектлар ясау бара эшләре. Һәм инде яңадан соң без әлбәттә менә шу киләсе елга программага керә торган ишек алдында яшәүчеләр белән җыелышып бергә кайда нәрсәләр кирәк, яңадан инде алар белән бергә сөйләшә торган булабыз. Кайда нәрсәләр кирәк, кайда мәйданчык куябыз, кайда кирелгечләр куябыз, кайда юлларны, тротуарларны ясыйбыз. Менә аны шу ишек алдында яшәүчеләр белән бергә сөйләшеп, эшне Алла бирсә башкарабыз. Ишек алдында яшәүчеләр уйнап, җырлап, биеп, мул табын артында сыйланып күңел ачтылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-мин булыгыз.